Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Күптән түгел Татарстанның от казанган артисты Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театры актрисасы Лилия Низамиева үзенең матур юбилеен каршы алды. Һәр юбилей ул ниндидер тормыш эшчәнлек этабына берникадәр нәтиҗә ясау, үз-үзен алдында имтихан тоту. Лилия ханымның бәхете театрдандыр, чөнки театр ул аның яраткан эше дә. Анда аның гаиләсе һәм кадерле укучылары да хезмәт куя. Инде аңлагансыздыр, Лилия ханым бүген бездә Хайырлы көн, исәнмесез. Хайырлы көн, исәнмесез. Мен бик шатмын. Менә Татарстан 24 каналында шундый күркәм тапшыруда катнашуыма һәм дә инде барлык тамашачыларга хайырлы көннәр телим. Бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен, игътибарыгызны минем тарафка юнәлткәнегез өчен рәхмәт. Без дә сезне күрергә бик шатбыз, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Һәм әлбәттә инде сезне юбилеегыз белән котлап үтәсебез килә. Бик зур рәхмәт. Милли театр сәхнәсен балкытып, озак еллар иҗат итәргә насыйп булсын сезгә. Исәнлек, саулык һәм шиксез бәхет телибез. Рәхмәт ясын, бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, инде алда әйтеп үткәнемчә, безнең тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз, әйтер сүзләрегез булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Лилия ханым, әңгәмәбезгә күчкәнче башта сезнең хакта сюжет карап үтик әле. Игътибар экранга. Лилия Низамиева, Татарстанның от казанган артисты. Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрының әйдәп баручы актрисасы, Казан дәүләт мәдәният институты һәм Казан театр училищесы укытучысы. Лилия ханым Казан кызы. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать академиясын тәмамлаганнан соң, остазы Ринат Әюпов чакыруы буенча ярышаллыга китә. Татар дәүләт драма театрына урнаша. Тик соңра Казанга әйләнеп кайта һәм Кариев театрында эшли башлый. Лилия Низамины яңа буын артистлар педагог буларак та белә. Мөгаллимә Казанның 2 уку йортында актерлык курслар алып бара. Лилия ханым, менә әңгәмәләрегезне борлаганда шундый бер кызыклы фактка тап булдым. Театр белән беренче тапкыр танышуыгыз 12 яшьтә булган икән. Сез яшь йөрәкләр спектаклен карагансыз. Менә мине шундый сорау кызыксындыра, менә шул вакытта нинди хисләр белән спектакльне карадыгыз? Мин дөресен әйткәндә театр өлкәсенә менә шул 12 яшемдә килеп кергәнмендер. Ис китмәле тәэсир итте миңа ул спектакль. Мин анда беренче тапкыр үземнең остазымны Илдар абый Хайруллинны күрдем. Менә күз тигән бала була бит. Менә шул хәтле күз тигәндә мин бик нык рәхәтләнеп көлдем ул спектакльдә. Бигрәк тә Илдар абый уйнавыннан мөкиббән киткән идем. 12 яшемә хәтле, гомумән безнең әти-әниләребез театрны бик нык яратты. Алар гап-гади эшчән кешеләр, алар Татваленко, Валельный войлочный комбинатта эшләделәр. Һәм беренче сменадан кайтканнан соң безнең белән әзмәз генә эш итәләр дә йөгерәләр иде театрга. Кичке төнге сменага хәтта эшкә китер алдыннан кичке 9-да башлана иде. Әти-әниләребез Камал театрына спектакльне бер бүлеген карап эшкә китеп баралар иде. Менә күрәмсең бик нык тәэсир иткән миңа аларның менә шул театрны аеруча сөючеләр, әллә буыны белән шулай килгән микән ул. Безнең өчен ул бер серле дөнья иде. Инде ул театрдан кайткан лимонатлар, Буратино лимонаты, шоколадлар безнең өчен ул мөгъҗиза ризык иде. Без хәтта ашарга да курка идек. Без аны теге сервантка куеп, шулай бик сыкланып йөри идек. Театр тылсымы сеңгәндер дип шулай. Әйе, шул. Инде үземә килгәндә, хәтерлим без 11-нче мәктәптә укыганда, башлангыч классларда безгә килделәр, хәзер опера балет театры вакилләре, Пиковая дама спектакленә, алар скверда, анда бер сәхнә булырга тиеш иде, балалар җыялар иде. Мин беренче тапкыр, беренче тәүге адымнарымны менә шул опера балет театрында ясадым.
шунда бик матур гына балалар белән уйнаша идек. Менә шулай тәүге адымнарым шулай башлангандыр инде. Һәм менә бүгенге көндә Аллага шөкер сез инде әйдәп баручы актрисаларыбызның берсе. Һәм әйтергә кирәк, менә субханалла рольләрегез бик күп һәм аларның һәрберсенә күңел җылысы салынган. Менә тамашачыларыбыз да игътибар иткәннәрдер. Без хәзерге вакытта экраннарда да кайбер рольләрегезне күрә алабыз. Менә Лилия ханым, миңа калса, һәрбер артистны таныткан кадерле бер роле була торгандыр. Менә сезнең очракта ул нинди роль? Һәрбер рольне яратып башкарасың, ә инде эзләнгән репетициялар вакытында бигрәк тә ул рольне якын итәсең. Ул Саксыктагы чәчәк ана роле, тискәрегә авызлыкта ул Катарина образы, шулай ук яраткан образларымның берсе ул нигез ташларында образым, бик күркәм образым, Нина Васильевна образы ул да булса Суперкияу спектаклендә. Һәм дә инде менә бүгенгесе көндә юбилейма карата бик матур образларның берсен иҗат итеп киләбез. Образ әкрен генә туплана, бер атна вакыт калды һәм без шул тамашачыга Аллаһы бирсә тапшырачакбыз менә шул спектакльне, ханыма спектаклен. Ул да булса ханыма образы. Бу төп роль шулай бит. Төп роль, бик Менә спектакльгә килгәндә әлеге пьесаны бит инде бик күп театрлар сәхнәләштерде. Менә сезнең театр нәрсә тәкъдим итәр икән тамашачыга? Безнең театр тәкъдим итә һәр хәлдә менә шул Вахтангов системасында язылган пьеса һәм менә шул Вахтангов салган кануннары буенча спектакль һәр хәлдә шулай туплана, ул шулай туып килә ул. Анда ниндидер теге яңа эзләнүләр, шаккатыш формалар уйлап чыгару, махсус уйланулар кирәкми. Шул хәтле пьеса рәхәт укыла, рәхәт уйнала, эшләнелә, ул үзенчә аеруча бер әдәби әсәр булганга күрә. Һәм миңа бер көнне сорау бирделәр, ни өчен ханыма образы диләр. Мин үземне чынбарлыкта шул ханыма дип хис итәм, дөресен әйткәндә. Минем һөнәрем, күңел биргән эшем үзгә булса да, мин театр белән мавыккан кеше. Һәр хәлдә менә ул характер сыйфатлары, әйеме, холкым нәкъ шул. Менә без инде зур түземсезлек белән көтеп калабыз. Менә ханымага үземне охшатам дип әйттегез, шулай бит характерыгыз белән. Аннан соң менә бер әңгәмәгездә сез мондый сүзләр әйткәнсез. Мин үземне Нәҗибә Ихсанованың дәвамчысы итеп күрәм дигәнсез. Менә әлеге фикерегезне, безгә дә әлеге фикерегезгә ачыклык кертеп китсәгез иде. Нәҗибә Ихсанова ул минем остазым. Безнең курс, без 1997 елда чыккан курс, педагогларга, остазларга бик бай идек. Мәрхүм Шамил абый арабыздан бик тиз китеп барды. Илдар абый Хайруллин. Шулай ук безне җыган театрыбызның баш режиссеры Ринат абый Аюпов һәм Нәҗибә апа Ихсанова килеп кушылды. Искитмәле. Мин чыннан да үземне ул канга сиңгән күрәмсең, шуңа күрә дәвамчы дип уйлыйм. Һәр хәлдә бүгенгесе көндә дә педагогларым, остазларым өйрәткән һәрбер алымны, һәрбер сәхнәсен мин шәкертләремә тапшырам. Һәм бик рәхмәтлемен һәрбер остазыма, Нәҗибә апага аеруча. Әгәр Нәҗибә апа бик тырышып безгә актерлык осталыгын бирсә, безнең театрыбызның режиссеры Ринат абый Аюпов, режиссерыбыз, остазыбыз менә шулай кулдан алып, инде ничә 25-30 елга якын менә шулай безнең белән кулга кул тотып, иңгә иң куеп менә шулай иҗат итәбез, иҗат юлыннан атлыйбыз. Менә кайбер тамашачылар өчен сез инде әлбәттә яраткан актриса, ләкин инде монда тамашачылар сүзе артык булды. Кайберәүләр өчен диясем килгән иде. Менә кайберәүләр өчен сез бит әле хөрмәтле, кадерле остаз да. Менә остаз буларак та сезне ачасы килә. Гадәттә үзегезнең укучыларыгыздан нәрсәләр таләп итәсез?
Гадәттәгечә билгеле актерлык осталыгын бик нык үзләштереп, ул кануннарга хилафлык китермичә иҗат юлларында булсыннар. Бүгенге көндә хайран, ул минем кул тигән шәкертләр бик күп, алар театрларда эшләп киләләр. Мин инде менә диплом, кулларына диплом алганчыга хәтле җаваплылыкны үз өстемдә тыйып, аңнап, өйрәтеп торам. Ә инде диплом алганнан соң мин үземне ничек кенә теләгем зур булса да нәфесемне тыйып, мин эндәшмим. Төзәтмәләр юк. Аларның үз иҗат юллары, шуңа күрә ярдәм сорасалар, ул чиракта Былай өйрәтү инде анысы аларны өйрәтәсе юк, алар өйрәтелгән. Менә әле күптән түгел генә сезнең укучыларыгыз катнашында ул җилкәннәр спектакле чыкты, шулай бит. Менә остаз буларак канәгать калдыгызмы? Мин бик канәгать калдым. Мин бик бәхетле ул спектакльнең безнең театрда булуына. Ринат абый кинәт кенә менә шул беренче курска игътибарыбызны юнәлтик дә, шулар белән эш итик дигәч, мин баштан куркып калдым. Беренче курс әле ул иртәрәк. Ринат абый ул остаз буларак та, педагог һәм режиссер буларак ул үз эшен бик нык белә. Шуңа күрә курыкмыйча аларга алынып, аларны өйрәтеп, монда ничегрәк әйтим, мин үземдә педагог булгач, педагогическая этика дигән нәрсә бар. Мин ул вакытта кысылмадым. Ринат абый үзе хәл итте барсында һәм искитмәле нәтиҗәләр күрсәттеләр балалар. Алар команда буларак шул хәтле көчле. Алар Ринат абыйдан шулай ук Ринат абый алымнарын алып, шулай ук бик матур гына күренделәр һәм иң яратып башкарган спектакльләрнең берсе, бик яраталар. Һәм анда ул спектакльдә яшьлек дәрте бар, искиткеч. Без олы буын белән берлектә, без нәрсәделәр сәхнә остазлары булгач, яшьләр белән менә шул ике опыт и сила дигәндәй, әйеме? Шул ике сыйфат кушылып, искиткеч спектакль туды. Мин бик рәхәтләнәм ул спектакль барганда, бик сыкланып карап утырам балаларыма. Килегез зинһар өчен, әрәмгә китмәсен, спектакль искиткеч. Ул искиткеч спектакль. Лилия ханым, менә шундый яратып сөйлисез укучыларыгыз хакында, чыннан да эшегезне яратуыгыз сизелеп тора. Менә әле сезнең улыгыз Искәндәр дә бүгенге көндә Корея театрында эшли, шулай бит. Әле менә икенче елы гына булса да, инде саллы гына рольләр башкара. Миңа калса инде бу да әти-әни өчен зур горурлыктыр. Шулай шул. Безнең инде Искәндәр ул 3 яшендә үк сәхнәдә иде. Шулай ук Алмачуар премьерасында әтисе белән бергә шулай ук сәхнәгә беренче адымнарын атлады. Ул да булса шул Закир образын иҗат итте ул. Курыкмыйча, рәхәтләнеп, бик яратып уйнады ул рольләрен, көтеп кенә торды. Һәм бүгенге көндә менә шул бергә бер сәхнәдә иҗат итү безгә ата-анасы өчен дә бик зур күңеллелек бирә. Горурланабыз. Билгеле ул инде безнең шәкертебез түгел, ул аны курсларын Фәрит абый Бикчәнтаев җитәкләгән иде, һәм дә ул искитмәле Фәрит абый алымнары да, һәм шулай ук безнең театрда әле бер генә роль түгел иде бит, нигез ташларында да малай образы иҗат ителде аның тарафтан. Менә шул безнең театрда алынган алымнары да кушып шатландыра, ул да бик нык шатландыра, сөендерә. Ләкин өйрәтергә хакыбыз юк. Әгәр берәр кая кимчелеген күрсәк, өйрәтергә юк. Һәм ул аны кабул да итми, һәм телебезне тыеп кына. Бу инде аннан соң үзенә өйрәнергә мөмкинлек бирү дигән сүз. Шулай бит, хаталар өстендә өйрәнү ул инде күпкә отышлырактыр, күпкә нәтиҗәлерәктер. Лилия ханым, аннан соң менә бер әңгәмәгез вакытында сез мондый сүзләр әйткәнсез. Минем төп максатым ул театр сәнгатендә классик кануннарны саклап калу дигәнсез. Менә Корея театры бит инде ул яшьләр театры, монда дәрт бар, монда активлык. Менә шушы шартларда классик алымнар сакланамы?
Классик алымнар саклана. Ул классик алымнарга тормыш тәҗрибәсе белән киләсен күрәмсең. Без дә яшь чакта бик экспериментларны яратып, шул хәтле Ринат абыйның ул чорда һәр спектакль эксперимент иде инде. Хәтта үзебез дә хәтта ул экспериментлардан бер вакыт арыдык. Яшь чакта ул бик хас нәрсә. Яңа формалар эзләнү һәм без аны бик яхшы аңлыйбыз. Инде менә безнең профессиягә килгәндә минем вазифам менә шул профессионализм дигән кануннарны саклап калу ул чыннан да бик мөһим. Чөнки бу профессиягә гомерең буе өйрәнеп киләсең. 80 яшеңдә сәхнәгә чыксаң да син бик күп ачышлар үзең өчен ясыйсың. Әлхәмдүлилләh безнең театрда спектакльләр төрле юнәлештә. Хәтта яшьләрдән көтмәгәндә теге бик шикләнеп берәк куясың, туктале, бу дөрес микән дисең. Ләкин аларның үз юлы, шуңа күрә аларның хакы бар. Менә шулай режиссер һәм актер буларак образны шулай спектакльне иҗат итәргә бик шатландыра. Без төрлечә. Инде алып буын, алар да килерләр шул ук нәтиҗәгә. Алып буын ул инде менә шул профессионализмны башка шәкертләргә мәсәлән тапшырырга минем төп вазифам. Һәм дә инде шуларны саклап калып шулай әкрен генә иҗат итәбез. Димәк, театр шулай гармонияда эшләп Гармонияда театр гөрли. Өлкәннәр үз урында, яшьләр үз урында. Әлхәмдүлилләh, шул. Менә Лилия ханым, бездә тагын бер сюжет бар. Сезнең юбилейгыз уңайыннан безнең хәбәрчебез тагын бер сюжет әзерләде. Бергәләп карыйк әле. Игътибар экранга. Лилия ханым Низамиева күптән түгел 50 яшьлек күркәм юбилейын билгеләп узды. Бүгенге көндә Кариев театры шушы уңайдан Ханума спектаклен әзерли. Без исә төшерү төркемебез белән аның репетициясендә булдык. Хезмәттәшләренең дә Лилия Низами турында әйтер фикерләре байтак. Лилия Низамиева Мишәр кызы. Аны ассызлыклап әйтмичә мин булдыра алмыйм. Мишәр кызы булгач, димәк, аның давылдай темпераменты. Ул үҗәт, үз сүзле һәм Лилия Низамиеваның үз фикере бар. Менә шушы 3 компонент бергә кушылгач, Лилия Низамиева туа. Әлбәттә, Лилия ханымның шәкертләре дә остазларына карата фикерен белдермәкче. Минем өчен ул әни буларак булды, чөнки мин Ирактан килгән укучым иде, Баулыдан килгән, бер үзем Казанда, ул миңа әни булып, йомшак укытучы булып, бик көчле остаз булып, гел булыша иде, ул аңлый иде. Менә синең берәндәй авыр кичерешләрең булса, ул аны аңлый, ул күрә ничектер. Лилия турында сөйләп китсәң, бик күп сөйләргә була. Мин үзем инде Лилия белән ничә еллар бергә сәхнәдә дә, өйдә дә гел бергә. Балалар да үстерәбез, шәкертләр дә укытабыз дигәндәй. Менә аны бүтән ягында әйтә башласаң, әз заман. Чөнки ул бик бай кеше. Эшкә халәте белән бу спектакльдә ул аның табигатенә, үзенә туры килә дип әйтәсем килә. Менә бит булачак премьердан кайбер мизгелләрдә дә күребезде һәм шул вакытта сезнең коллегаларыгыз тарафыннан бик матур сүзләр яңгырады. Миңа калса, менә мондый коллективта эшләү ул инде үзе бер зур бәхеттер. Шулай. Ничек кенә булсын, беренчедән мин коллегаларыма бик рәхмәтлемен. Минем холкым бик җиңелләрдән түгел.
аңа төсі бітірерге Шулай дейсіз. бик жеңіл түгелдер. Һәм менә тормыш иптәшем Илнарның сүзенә шулай ук бик рәхмәтлемен. Илнар инде ул минем хыялларымны тормышка ашыручы. Мин нәрсә турында хыяллансам, ул һәр вакыт әзер тора. Минем ничектер бакчада казынып чәчәкләр үстерәсем килеп китте бер заман. Ул миңа йорт төзеп бирде. Үз куллары белән һәрбер Йорт кадәр йорт. Шул һәрбер кадагын кагып, бик тырыш, бик зур рәхмәтлемен мин аңа. Инде бигрәк тә улымны да шунда сәхнәдә күрүем шулай ук зур бәхеттер ул. Менә бит субханалла, ишәү бергә бер спектакльдә уйнаячаксыз, шулай бит. Лилия ханым менә әкренләп инде тапшыруыбыз ахырына да якынлашып килә. Бәлки менә тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез бардыр. Рәхим итеп җиткерә аласыз. Мин гомумән театрсыз тормышны күз алдыма да китерә алмыйм. Театр һәр хәлдә ул агартыр өчен, дөньяны күркәмләндерер өчен. Хөрмәтле тамашачылар, рәхим итегез театрга. Театрда бик күңелле, бик матур спектакльләребез иҗат ителде. Һәм яңа премьералар, менә безнең иртәгә премьерабыз, матурлык премьерасы. Безнең бер атнадан соң премьерабыз, премьералар чыгып кына тора. Һәм без сезнең игътибарыгызга бик мохтаҗ. Рәхәтләнеп, күңел ачып, фикер алышып яшик. Һәм дә инде мине шулай ук зурлаган өчен, актриса буларак мине хөрмәт иткәнегез өчен бик зур рәхмәтемне белдерәм. Һәм сау сәламәт булыйк, анысы иң мөһиме. Менә бит нинди матур фикерләр яңгырады. Без инде сезгә алга таба да зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Һәм яраткан эшегез сезгә бар тик бәхет кенә китерсен. Амин. Премьерларыгыз гөрләп булсын. Сау булышабыз. Сау булып торыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Төгәл бер атнадан очрашырбыз.